29 декабрьдә Зейнең хакимият бинасында наркотикларга каршы көрәш комиссиясының чираттагы утырышы узды. Аның барышында район хезмәтләренең наркоманиягә каршы көрәше буенча эшенә нәтиҗә ясалды. Район үзәк дәваханасы табиб-наркологы Лилия Саримова чыгышы күпләрне уйландырды. Чөнки алкоголизм буенча 2020 елда исәптә 256 кеше торган булса, 2021 елда бу сан 272-гә җиткән. Оператив эш буенча полиция башлыгы урынбасары Эдуард Ефимов Зәйдәге нарковәзгыять турында мәгълүмат бирде. Узган елда районда законсыз наркотиклар әйләнеше белән бәйле 17 җинаять кылынып, 12 кеше җаваплылыкка тартылган, 66 административ хукук бозулар теркәлгән. Районга агылу матдәләрне Ярчаллы, Түбән Кама, Әлмәт шәһәрләреннән алып керәләр. Хәзерге вакытта бу агымны туктату максатында төрле эш алымнары кулланыла. Алар барысы да әлеге ямьсез күренешләргә каршы көрәш эшен активлаштыру, яңа формалар эзләү кирәклеген күрсәтә. Барлык чыгышлар буенча фикер алышканнан соң комиссия әгъзалары 2022 елга наркотикларга каршы көрәш планын раслап, алда торган бурычларны раслады.